Tatarlar! Birleşiniz! Birge bulun! Bol! Azadlık! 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 Әгәр дә бүген татарларга хәтеркеннән уздырырга мөмкинлек бирмисең икән, киләчәктә урыс маршы уздырырга мөмкинлек бирмәскә туры киләчәк. Әгәр дә урыс маршы уздырырга мөмкинлек бирмисең икән, алар Мәскәүгә зарланалар. Ә Мәскәү бөек урыс халкын кысканны яратмый. Шуңа күрә безнекеләргә башка җай калмады, рөхсәт итмичә калдыра алмадылар. Шушы 1552 елда шәһид булган барлык әби бабайларыбызның, барлык яугирләребезнең, патшаларыбызның, Кулгали, Кылшариф хәзрәтләренең барлык шәһидләребезнең рухлары шат бул, я Раббым. Күңелләрен шатландыр бу бәндәләрнең. Я Аллах Раббил Галәмин, җәннәтләр белән сөендер, я Аллах Раббил Галәмин. Понимаете, для меня, вот лично для меня, как для русского человека, очень важно, чтобы между русскими и татарами был мир. Вот на каких условиях будет мир достигнут, лично для меня не важно. Для меня важно, чтобы не было, как в Карабахе сейчас, чтобы не стреляли. Для меня очень важно, чтобы, вот когда мы говорим слово «государственный язык», для меня здесь важно не границы и не будут ли там пограничники стоят, а то, чтобы все люди, кто здесь живут, учили государственные языки. Чтобы, вот, если это Татарстан, то чтобы и по-русски, и по-татарски все хоть немножко говорили. Вот я вот эту сторону проблем всегда буду говорить, и для меня, как для учителя, и для человека это очень важно. Прокуратура, которая запрещала этот митинг, слава богу, суд разрешил, она идет вопреки закону. И это ужасно, что у нас так называемые правоохранительные органы на самом деле искажают закон. Дәүләтчелек темасы һәр көнне актуаль. Бүгенгә түгел, быел гына да түгел. Һәм гомергә актуаль. Чөнки татарның элек әйткән белгәнегезчә тарихы күз алсак, һаман да дәүләтчелеге булган. Һәм бүген дә ул дәүләт булырга, яшәргә тиеш дигән фикердә торам мин. Прокуратураның башта тыюлары быел бигрәк тә менә шу хәтәркәнне үткәрүгә мине гаҗәпләндерә, яңадан әйтәм. Монда бернинди дә теге ниндидер дәүләткә каршы сөйләү юк. Бу бит безнең шәһидләрне моны авыз тутырып әйтергә кирәк. Алар бит теге туган илләре, туган ватаннары, диннәре, телләре өчен һәлак булган. Шуңа күрә аларны искә алу, әлбәттә, ул теге цивилизацияле, мәдәниятле халыкка хас әйбер булырга тиеш. Бу сәяси вазгыятьтә бу милләтчелек, милләт тел турында сөйләшү ул миңа калса актуаль. Һәрбер халыкның, һәрбер милләтнең үзенең үткәне бар, бүгенгесе бар, киләчәге бар. Без татар милләте шушындай зур вакытында милләт зур дәүләтебез булган. Һәм без буна шушыны дәвам иттерүчеләр. Без үзебезнең дәүләтебез өчен соңгы көчкә кадәр көрәшергә тиеш дип уйлыйм. Менә бу хәтер көннәрен үткәрү кирәк. Безнең киләчәк буыннарыбызны тәрбияләү өчен һәм инде гомумән үзебезнең милләтебезне без саклап калырга безнең бөтен хакыбыз бар. Милли хәрәкәт как раз халыкның таза өлешен берләштереп сакларга, үзен сакларга тырыша. Безнең төп мәсьәлә барыбер безнең көн җитәчәк. Менә 17-нче елны андый ни булды. 17-нче елны революциялар ниләр, шундый вакыт килде безнең. Бөтен Россия империясының халык нинде. 91-нче елны андый халык килде. Бәлки 20 елдан, 30 елдан барыбер үзгәрә ул. Шуңа безгә халыкның бер өлешен исән калдырырга кирәк. Теге урыслашырга теләгән, әллә алкашлар, ниләр һәрберсендә тотып калырга кирәк түгел. Безнең кешебез юк.